Ehking şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehking şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Uramda yoz. Ko'ngildan noz. Efirda yoshlar to'xtalishi. Selam yigitlar. Selam qizlar, selam yoshlar. Navruz muborakbat yoshlar. Navruz muborakbat Vanya. Mana hozir endi yoz yetdi deb aytsak bo'lam. Aya shunada kunlar uzoya, endi yuqodan turib da ko'pga yengillashadi. Bizlar yoz turidan sili boshlagach, edi bizning yangiligimizni da aytdik. Hozir aytdikmi? Aya do'stlar, yoz, aprel, Shayan TV kanalida premyera. Mo'ng'archa Tatar televideniyasida bo'lmagan hal. Birinchi reality proyekt naqd bizning kanalimizda start olacak. Ammo o'zinglar haliga informatsiya yetdi, biroz sir bo'lib qolsin. Hozir endi intrigani so'qliq, aytasang. Hozir endi natijalar yozsak, to'xtalish yozsak. O'zinglar sen baxtlimi? Vanya, baxt турында алай кычкырып сорамыйлар инде. Бәхет бит ул тынычлыкны ярата. Абьясма минем синең шушы сорауга менә җыр белән җавап бирәм. Ә менә калган яшьләр бәхет төшенчәсен ничек аңлый? Бу турыда алдагы репортажда. Күптән түгел IT парк дистәләгән бәхетле кеше өчен үз ишекләрен ачты. Ни өчен дисезме? Чөнки Казаныбызда халыкара бәхет көнен билгеләп үтелде. Әлеге чараның тамашачылары өчен берничә спикер чыгыш ясады һәм алар тормышыбызның төрле сфераларына бәхетнең йогынтысын аңлатып китте. Казан шәһәре туризмын үстерү комитеты директоры Дарья Санникова әйтүенчә, туристлар Татарстан башкаласын бәхетле шәһәр дип саныйлар. Нәкъ менә шушы бәхетле ноктадан ачык хатлар язу мөмкинлеге булдырылган иде. Син кемгә язасың хат? Мин менә әниемә котлап яздым. Әби бабаема җибәрдем Арчага. Һәм Ташкече авылына әби бабаема язам. Әйдә бергә менә тартмага салыйк безнең. Бу безнең шундый импровизированный. Барып җиттен, исән сау барып җитсен һәм күңелләре булсын минем туганнарымның, якыннарымның. Үзебезнең туганнарыбызга, яраткан кешеләребезгә бу хатлар үзләренең кешеләрен табыр дип үмитләнәм. Чөнки Татарстан, Чөнки Татарстан территория счастливых людей. Сегодня, особенно в век информационных технологий, когда все наши коммуникации ушли в цифру, мы все больше общаемся посредством мессенджеров, каких-то социальных сетей и так далее, мы начинаем немножко терять вот эту нить человеческого взаимодействия, и вся история вот с созданием вот этого Всемирного дня счастья, она, мне кажется, все равно немножко коррелирует с текущими трендами, с текущими изменениями, которые происходят. Поэтому, мне кажется, однозначно нужно особенно погружать молодежь в это и объяснять им, каким образом вообще сегодня, даже в эпоху отсутствия живых коммуникаций, нам можно чувствовать себя счастливыми просто в процессе общения с другими людьми, в работе, в своей повседневной жизни, в личной жизни и так далее. Ишетми, белми, күрми калмам. Dostlar, siz bilasizmi, Tatarstanda sotuvchisiz kibet borliqqa keldi. Estağfurullah. Bu нәрсә дигән сүз инде? Бектау районының Яшкыш авылында сатучысыз кибет сыйлар. Әлеге кибетнең ишеге кешенең йөзен идентификацияләгәннән соң ачыла. Димәк, сатып алучы кибеткә керә, үзенә кирәкле әйберләрне җыя һәм акчаны терминал аша түли. Әлеге сатучысыз кибетне Казанның IT парк хезмәткәрләре уйлап тапкан. Менә шундый хәлләр. Сәлам дуслар, бүген без Байтик балалар лагерендә. Әни өчен без монда килдек дип уйласагыз, бүген монда Яшь Юнат фестиваленең ябылу тантанасы узачак. Бу фестивальгә җиребезнең чисталыгы өчен җан атучы 150дән артык бала җыелган. Чарада алар ботаника, зоология, экология юнәлешләре буенча белемнәрен тирәнәйттеләр. Сегодня мы проводим первый образовательный республиканский фестиваль юных натуралистов. В прошлом году мы отметили их столетие этого движения, когда-то очень мощного, очень большого, многочисленного. И с этого года у нас есть такое решение, такое предложение, чтобы возродить действительно это движение и
Сегодня мы собрали 23 муниципальных района, самых активных, кто изъявил желание работать в этом направлении. Мы выстроим систему мотивационной поддержки каждого юната. Мы определим, какие задания они будут выполнять в течение какого времени, и в октябре месяце 2019 года уже соберемся на большой итоговый фестиваль. Посмотрим на результаты, самых лучших наградим призами и будем двигаться дальше. Фестиваль 3 көн дәвамында барды. Шул көннәрдә балалар Казан шәһәрендә узган экология өлкәсендә төрле экскурсияларда һәм чараларда булдылар. Катнашучылар үзенең проектларын төрлечә күрсәткәннәр. Кемдер презентация күрсәтеп аңлата, кемдер бу эшкә иҗади яктан килгән. Әйдәгез, мен сезгә ничек кош сарый икәнен күрсәтәм. Шәпи-шәпи пуш-пуш, әйдәгерләбән пуш-пуш, дәрдән кошы, дәрман кошы, моксалафин, сәвсәкинә, пусәкинә, Я, әйтегез, бу нинди кош? Сандугач? Юк, тургай. Дөрес. Юннатлар хәрәкәте инде күптәннән бара. Бездә ул бетмәде дә. Мин үзем шушы юннат яшь натуралистлар түгәрәгендә йөргән кеше һәм безнең мәктәптә Азбука земли, җир әлифбасы командасы күптәннән эшләп килә. Менә яшь натуралистлар безнең шушы будет чисто хәрәкәтендә яшьләрнең экологик хәрәкәтенә әзерлек максатыннан бүгенге фестивальгә балаларны өйрәтергә дип килдек. Как можно больше информации о разных видах насекомых. Ну что, друзья, будет смело команде «Медведи». Bu plakatda үсемлекләргә зарарлы матдәләр бирә торган колорадский шук турында сөйләшкән. Һәм без үзебезнең команда белән шук турында бүген проект ясадык. Без бу көннәрдә төрле конкурсларда катнаштык һәм без бер-беребез белән күбрәк белдек. Дуслар, сез дә яшь юнат хәрәкәтенә кушылыгыз. Тадам! Дуслар, менә тапшыру башында әйтеп киткән премьера турында хәзер сезгә күбрәк Айзилә сөйләр. Бергәләп карыйбыз. Сәлам! Сезнең белән без! Күзләрем йом, җырымны тыңла, йөрәгеңне аш каршыга атла. Ләкин син кабат китәсең, йөрәк ярыла. Кара төндә аң булырмын мин. Бу караш төркеме татар телевидениесында моңарчы булмаган хәл. Беренче реалити шоу. Сәлам, егетләр. Сәлам, Егетләр, чынлап та менә беренче реалити дип сез шулай итеп инде килеп кердегез безнең татар телевидениесына, яме. Менә шушы идея гомумән ничек туды? Беренче реалити проект, беренче реалити шоу. Дамир, әйткәсенә әйтеп китәрсең. Тагын бер кат сәлам, Айзилә. Дөресен әйткәндә, бу идея шәхсән егетләр белән безнең үзебезнеке түгел. Бу инде безнең җитәкчеләребезнең идеясы. Безнең өчен бу яңалык, безнең өчен бу шак каттыргыч хәл һәм инде бездә моны ничек кабул иттек менә егетләр. Әйтәле, бераз аңлатып китик, менә нәрсә соң ул реалити? Менә нәрсә булачак монда? Дөресен әйткәндә, инде без үзебезнең төрле тренировкаларда, үзебезнең дәресләрдә бер-беребезне телефоннарга, смартфоннарга төшереп торабыз. Инде ияләштек үзебезнең камера астында булуыбызга. Һәм реалити ул безнең яшәү рәвешебезне, нәрсә белән яшәүебезне күрсәтү дип уйлыйм мин. Димәк, сез менә без торабыз әйе, ләкин менә шул вакытта безне камера төшереп тора, әйеме? Һәм без аны сизмибез дә диярлек. Шулай бит инде, шундыйрак дип аңлатырга. Аның заманасы хәзер шундый. Без моңа без генә түгел, шәхсән безнең караучыларыбыз да моңа ияләшкәндер инде. Бөтен җирдә бит инде, социаль челтәрдә. Сезнең исемегез дә шуңа күрә караш. Димәк, сез һәр вакыт миндә булса караш астында. Дөресме? Әйе. Ойнас. Бер-беребезнең караш астында дип әйтергә була. Әйе. Гомумән, егетләр, Ойнас бәлки синә башларбыз бу сорауга җавапны инде табуны. Ничек итеп килеп эләктегез әлеге проектка? Ничек сезне сайлап алдылар? Кем сезне күреп алды? Әлеге проектка без кастинг аша килдек. Май айында кастинг оештырдылар. Шул кастингка күп егетләр килгән иде. Бик
җитди сайлап алу булды. Шунда безне, мине һәм Булатны алдылар. Дамир белән Алар соңрак килделәр. Димәк, сайлап алу турлары берничә этаптан торды. Дөрес аңладыммы? Продвижение иҗат студиясе май аенда кастинг оештыргач, димәк инде Айназ белән Булатны алдылар бит. Аннан соң октябрь аенда инде без килеп кушылдык. Берничә этаптан алар безгә хәтле бер имтихан узганнар иде. Аннан соң инде безгә дә шөгыльләнгәннән соң имтихан узырга туры килде. Шуннан соң гына безнең состав инде төгәл билгеле булды. Аннан соң инде без эшли башладык. Имтихан дигәнең нинди имтихан иде ул? Имтихан ул бию буенча, җыр буенча безгә берничә номер һәрбер безгә шәхсән әзерләргә иде. Үзебезгә кирәк иде. Һәм инде әлеге номер белән без узырга тиеш идек. Дөресен әйтергә кирәк, безнең әле беренче тапкырдан, менә дүртебез бергә беренче тапкыр үткәрелгән имтиханда берничә кеше аркасында без ничектер аны бир алмадык дип әйтергә була. Безгә аннарсын начар бирдек, шуңа күрә яңадан тагын бер имтихан узарга туры килде. Һәм инде иң мөһим имтиханны без уздык егетләр белән. Егетләрем, Ләкин ул имтиханда без начар күрсәтсәк, бу караш төркеме булмаста. Әлбәттә, чөнки коллектив нәкъ шуннан барлыкка килә. Дамир, син әйтә башладың, продвижение иҗат студиясе сезне шулай җыеп алды дип. Менә әлеге студия турында нәрсә әйтә аласың? Әлеге студия инде 10 елдан артык шөгыльләнә. Анда балалар шөгыльләнә, анда бик көчле укытучылар. Һәм инде дөресен әйткәндә, без әлеге студияда шөгыльләнгәнебез белән бик шатбыз, чөнки безгә бик күп әйберне өйрәтәләр. Менә ничә яшь миңа хәзер 20дән артык, 20 яшьтән артык булсам да мин яңалыклар ачам һәм үземә яңа әйберләр алам. Менә шунысы белән мин бик бәхетле. Башка кызлар арасында сине күзлим. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрмә дип уйлама. Һәр күңелдә сине саган яралар, аларны тик вакытта алар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрмә дип уйлама. Дүрт егет минем янәшемдә, минем битнесем белән хәзер якыннанрак танышасым килә. Дамир, әйдәле үзең турында бер-ике факт, бер-ике сүз. Кайсы яклардан син һәм һәрбер егет шулай әйтеп чыгачак. Мин Әстерхан шәһәрендә тудым. Кайбыш районында, кече Кайбыш авылында, минем туган авылым дип саныйм. Һәм мин хәзер яшим Лаеш районында, Габишево бистәсендә. Укыйм Казан музыка коллеҗендә. Аннан соң Казан дәүләт аграр университетында мин аспирантураны быел тәмамлыйм. Җиткәндер фактлар, әле. Җиткәндер, бу син өйләнмәгән. Мин өйләнмәгән. Димәк, кызларның шанслары бар дигән сүз. Безнең реалити шоуны карагачтан бәлки шанслар булыр. Мин Казан шәһәрендә үстем. Монда да. Син Казанда тудың, Казанда яшисең. Әйе. Кайда укыйсың? Мин укыйм Российский государственный университет правосудия, бу юридический университет. Вот. 4-нче курста. Үзең юрист, үзең иҗат белән дә шөгыльләнәсең. Безнең юрист. Әйе. Әле үзең биюче. Әйе, үзем биюче. Хореограф. Шуны да әйтеп узарга кирәк. Әйдәс, мен сезгә аңлатып узам. Безнең коллективта әле рольләрдә бүленгән. Безнең лидер һәм әйдәп баручы вокалист Айназ була. Аннан соң Булат белән таныштырып китәм. Әйдәп баручы биюче хореограф. Ул безгә биюләр куя. Без Руслан белән вокалистлар. Руслан. Сәлам үзле. Мин үзем Мусин районыннан, Күбәк авылыннан. Үзем Казан федераль университетында укыйм. Лабирса быел соңгы 5-нче ел. Лабирса укып бетергә. Инде бу караш төркемдә шөгыльләнәбез. Мин үзем вокалист буларак катнашам. Һәм нәрсә дип әйтәс килә? Караш булдыра.
Барышып. Төгәлләп куя торган сүзләр әйтә башладың монда, ләкин әле без төгәлләмибез. Айназ белән бит алышмадык. Мин Башкортстанда туып үстем, Миякә районы. Мин Казан дәүләт консерваториясын бетердем, кларнет буенча. Мин духовик, музыкант. Прошу. Атнага ничә тапкыр шөгыльләнәчәксез? Хәзер инде күбрәк проектка тотылсак. Дөресен Инде әйткәндә, билгеләдегезме менә? Реалитига караганда да безнең инде аңа хәтле дә шөгыльлән дәресләре һәр көнне, безнең ял көннәре юк дип дә әйтергә була. Без, мәсәлән, дәресләребез булмаса, укытучыларсыз да үзебез дә шәхсән шөгыльләнә идек. Үзебезгә кирәк. Имтиханга әзерләнгәндә без төнге сәгатьләргә кадәр шөгыльләнә идек. Игә кайтып киткәндем минем хәтта исемдә. Эшләрдә кайтып җиттем. Шулай да егетләр, менә сез инде проект турында әйттегез, беренче татар телевидениесында реалити шоу дип әйттегез, ләкин шулай да менә әлеге проектның максаты нәрсәдә? Әлеге проектның һәм гомумән безнең проектның максаты ул да булса заманча татар яшьләрен, заманча музыка аша татар яшьләрен татар теленә кызыксындыру, уяту. Менә шундый зур максат бездә, һәм инде бераз гына дулкынландыра, ләкин без моны эшлибез. Ярый, без инде менә бераз гына серләрне ачтык. Инде барысы да алга таба шушы проект инде башланып киткәчтен күренәчәк. Егетләр, Караш төркеменең киләчәген ничек күрәсез? Бу инде әлбәттә бераз алга карау булыр, ләкин шулай да. Мин җавап бирмим. Киләчәгенә килгәндә инде мин шәхсән үзем теге алга карарга дөресен әйткәндә куркам да, ләкин мин беләм, аңлыйм, егетләр белән без барыбыз да ышанабыз. Зур планнар безнекедә һәм зур киләчәк, якты киләчәк. Мин моңа Ничек сорадым, чөнки чынлап менә хәзерге заманасы шундай, җырчылар да бик күп, менә шундый төркемнәр дә бик күп. Ләкин менә сез, нәкъ менә Караш төркеме нәрсә белән алдырачаксыз? Сезнең үзенчәлегегез нәрсәдә? Безнең максатыбыз бар. Безнең куелган максат бар, һәм без ул максатка барабыз. Хәзерге без инде алдан ирешә башладык. Хәзер дә ирешәбез. Менә монда басып торуыбыз белән дә без әлеге максатка барабыз. Максатны әйтеп уздык. Ярый, егетләр, инде Аллага тапшырып, шушы проектыбыз безнең инде күмәк уртак проектыбыз дип әйтергә кирәк, чөнки бу бар тик Шаян ТВ каналында барачак. Сезгә бар тик уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Амин. Бу Караш безнең Караш. Безнең юллар тик параллельдә, кисешмәс бердә бу дәвердә. Бәлки бәхетле кушылганнар, язмышка ришвәт биргәннәр. Син минем җинаятның шаһиты, хисләрне үтердем, сүнде уты. Юк шаһит түгел, син агу, йөрәкне җитәр, шагу. Һәр күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гөл артыңнан йөрермен дип уйлама. Һәр күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гөл артыңнан йөрермен дип уйлама. Дуслар, без бүген Шаян ТВның яңа студиясында безгә бүген кунаклар килә. Күп тапшыруларны алып баручылар белән танышачакбыз. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Мин ничәнче кырмыска? Беренче, чөнки беренче кырмыска юк, чөнки Ашикрт якынлар.
Кім боласың? Әдегі сөйлеп. Менә бу яшілдән киенгән мәшке ул шикерткә. Син шикерткә буласың? Юктыр инде. Sizini bilmeyeyim. Min şekerke. Шаян ТВда бар нәрсәдә нәни балалар өчен булып тоелса да, яшьләрнең дә үз урыннары бар. Мәсәлән, Газиз Татарстан һәм Рәсәй күләмендәге World Skills чемпионатының җиңүчесе. Мин үзем катнаштым кирпеч ию компетенциясендә, кирпеч ию һөнәрендә. Мин Татарстан һәм Россия чемпионатын җиңдем. Нәрсә бирәләр менә шу World Skills'та җиңгән өчен? Медаль, президенттан рәхмәт хаты һәм Бик зур шалата премия. Анысы бармы? Алай булса ярый. Кызлар бу һөнәргә укыйлармы гомумән? Элегрәк укыганнар хәзер кызларны алмыйлар, чөнки кызларга авыр күтәрергә ярамый, анда эшләгәндә авыр күтәрергә туры килә, шуның өчен кызларны алмыйлар. Менә мин әгәр дә элке заманнарда яшәсәм, менә мин ничек оцениваете мине? Күтәрә аламмы мин? Накрас. Миннән әзгенә кичкенәрәк буласыз инде. Булат сөйләп китә әле, син фристайлның нинди түре белән шөгыльләнәсең һәм ул ни өчен кирәк? Я занимаюсь футбольным фристайлом, то есть это трюки с футбольным мячом. Нужно для того, чтобы делать трюки и удивлять людей. Күпме кешене инде син шаккатырга өлгердең? Кайларда чыгыш ясыйсың? Не посчитать. Сотни, миллионы людей. Сотни тысяч, миллионы людей. А где вы? Где угодно, в том числе там чемпионат мира прошедший и так далее. Демәк, син футбол йолдызлары белән таныш инде. Я не думаю, что если я к ним подойду и вот так вот, о, привет, здорово, друг, там, такого не будет, естественно, но видели, наверное. Дәвани, бу сезнең оныкмыни? Ул минем оным. Рафис абый, безнең хәзер Шаян ТВ өчен сезнең өчен Шаян сораулар. Әйтегез әле, хәзерге менә Шаян ТВның эшчәнлегенә анализ ясасак, сез аңа нинди билге куер идегез? Әле алай анализ ясап билге куярлык вакыт узмады минемчә. Әлбәттә, бүген барган жол миңа бик ошый. Сез үзегез менә мәктәптә укыганда нинди билгеләргә укый идегез? Бәлки эшләрне эшләмичә килгән вакытларыгыз булгандыр. Ничек судан кыры чыга идегез ул вакытта? Хәзер инде аны министр буларак ничек судан кыры чыктым дип укыдым дип әйтәм. Шаян ТВ кара, буласың син шәп бала. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ванидилар очрашканга кадәр сау бул.